Нәрседән ясалган кызлар, бәлки алар ясалган йолдыздан, бәлки алар ясалган райның якты нурыннан. Кем белә? Бриллиант безне дус Нәкшула. Безнең дус Инстаграм Нәкшула. Ләкин күзгә карасам, паша бетерем дулысы белән. Мам, нәрседән ясалган егетләр, төнлә алар явызетләр. Ирдә сен уята булмый, каланан куе картмашлар. Мяу. Ләкин мин аларды яратам, ютубтан үземә каратам. Артка шигенуе һәм мин үз җырымнан кычкырам. Бизнес инде акут, безнең кызлар ут. Бизнес инде акут, безнең кызлар ут. Безнең кызлар ут. Алтын, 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 алтын. Мин алтын. Мин алтын, мин алтын, мин алтын матур шашак. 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 Мин алтын, мин алтын, мин алтын матур шашак.